Мөхтәрәм замандашлар, туганнар, 90 яшенә сирәк кеше килеп җитә. Без менә шул сирәкләрнең берсе булабыз инде. Дөресен генә әйткәндә, мин үзем туксанга җитүемә һич ышанмый идем. Чөнки замасы, заманасы шундый иде. Әмма гаҗәп бер хәл, 89-га кергәч, минем 90-га барып җитәсем килә башладым. Бөтен юлым җитәмме, юкмы дип уйлану белән узды. Хатта барып җитәргә бер ай, бер генә атна калганда да борчылып уйланудан котыла алмадым. Туган көнемә өч Өч көн кала, кала мин кинәт авырып киттем. Температурам 18-гә җитте. Әй, 38-гә, гафу итегез. 38-гә җитте. Әллә гомеремнең башы һәм ахыры бер көнгә туры киләме дип тә уйлап куйдым. Әмма Хак Тәгаләнең рәхмәте белән мин һич нигә карамастан 90 яшемә ниһаять килеп җиттем. Инде менә сезнең алдыгызда басып торам. Мондый фәүкылгада вакыйганы бүгенгедәй зурдан кубып, бәйрәм итәргә дә ярый торгандыр, мотлак. Һәм ул шулай булып та чыкты. Алай гына да түгел. Минем туксанга җитүемне ике тапкыр билгеләп үттеләр. 17 февральдә һәм менә бүген 5 мартта. Ну, минем күрәсең инде язмышымда шундый Икеле хәлләр күп булгандыр. Чөнки мин бер авылда тудым, икенче авылда үстем. Менә шушы нәрсә һаман дәвам итә. Менә туу да ике, Алла сакласын, үлү генә ике тапкыр булмасын. Мин, әлбәттә, туган көнемне ике атна алданрак исләренә төшерүчеләргә дә һәм менә бүген шушы залга җыелып, миңа Кадер-хөрмәт күрсәтүчеләргә 90 яшьлек башымны түбән иеп, тирән рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт сезгә татар әдәбиятына күрсәткән хөрмәтегез өчен. Гомерем кояшы баюга табан әкрен генә төшеп бара дип башлаган идем мин кечкенә бер әсәремне. Соңгы сүзем дә шул хакта. Бер үк мизгелдә Кемнеңдер кояшы бата, кемнекедер чыгып кына килә. Яшәешнең мәңгелек әйләнеше бу. Без әзер, без тыныч. Кояшлары яңы гына чыгып килүчеләргә бездән хәер-фатиха.